Сәлем, дуслар! Мин сезне шундый сагынып беттем, бер атна буе күрешмәдек. Туктагыз әле, бу нинди тапшыру дип уйлыйсызмы? Әлбәттә, инде спорт белән бәйле булган уймак тапшыруы. Һәм аның алып баручысы мин Фирүзә. Бүген без сезнең белән икенче турга йомгак ясаячакбыз. Сез әзерме? Әзер булсагыз, киттек! Беренче турда безнең барысы 36 команда катнашты. Аларның 18-е безнең икенче турга уздылар. Ләкин уйны башлаганнан соң аларның саны әз генә кимеде. Чөнки кайберләре кисәк кенә үсеп китте, ә кайберләре спорт белән саубуллашканнар. Шулай итеп, икенче турда барысы 12 команда катнашты. Алиш варислары. Ә сезнең командагызның исеме ничек? Энҗе бөртекләре. Сез әзерме? Әйе. Билишеләр. Һәм Татар майлар. командагызның исеме? Үшпушмаклар. Аха, карагыз әле, алар хәтта хәрәкәтләрен дә истә калдырганнар. Ә сезнең командагыз? Акбарс. Комета. Һәм Шаян балалар. Лашынар. һәм Алтын мирас. Татар сандугачлары. һәм Ихлас. Икенче турда барлык тапшыруларда да уеннар бер төрле иде. Әйдәгез әле искә төшереп китик. Беренче тур. Катнашучыларыбызның максаты 2 минут эчендә тупны кәрҗингә күбрәк итеп салырга иде. 1, 2, 3, башлыйбыз! Икенче уенда катнашучыларыбызның максаты бассейнда төрле поролоннар, мендәрләр белән тулган бассейныбыздан бер төрле мендәрләрне эзләп табырга һәм инде аларны яр кырыена алып чыгып куеп, безнең махсус пазлыбызны җыярга иде.
Albatta bu vaqt qaydi. Mana shulay. 3, 2, 1 ketdik. Hayda. Bizning Yusufimiz boyda bir kichkina bo'yli yigitimiz. Hozir endi u butunlay shumib o'tdi. Kim Yusufni ko'ra qo'lini ko'tarsin. Aha, biz ko'ramiz. Siz ko'rasizmi? Qo'ya qo'llaringizni ko'targizaylik, ko'rsangiz. Tezroq chiq, hamda endi bizning puzzlimizni yey. Bo'ldi, vaqtni to'xtatdim. Aferin, kelmonda beriga bos. Uchinchi o'yinda bizning qatnashuvchilar o'zlarini urmak kuchli tusli etib his eta oldilar. Chunki ular devorga minib, mana shunday shoyantuvining sirli qopshig'idan bir turli tusli sharlarni olib tushirga tiyishlar edi. Lekin qay bir vaqtda ular unutilib ketib, qoidalarni butab, boshqa turli figuralarni tortib chiqardilar.
Шарны ал, шар. Әйе, шул синең максатың 5 бер төрле төсле шарларны алып төшәргә. Булды, вакытны туктатып, әфәрин, 1-5-не. Дүртенче уен безнең эстафета булды һәм командалар барысы бергә шулай өскә менәләр дә китәләр. Мин аларны астан карап күзәтеп тордым. Икенче турда безнең катнашучыларыбыз үзләренең уен вакытында хис кичерешләрен ярайды соңрак язабыз. Уен вакытында үзләренең гафу итегез, без монда тапшыру язайды, китеп тора алмассыз микән? Уен вакытында катнашучылар үзләренең хис кичерешләрен сөйләргә тиешләр иде. Киттем артта. 3нче дубль язабыз. Әйдәгез, яңадан язабыз. 3, 2, туктап тор, Йосыф. Менә шулай. Ашыккан кеше ашка пеше, ашыкмаска кирәк. Башта алар җиңделәр, аннары җиңелделәр, аннары җиңделәр. Сезнең белән дусларыбыз киләсе атнага кадәр дип сау булашабыз. Сау булыгыз! Сау булыгыз! Ә хәзер иң кызык рубрика. Тапшыру вакытында булган иң кызыклы хәлләр, дөресрәге ляплар.
алар янына йылулар да керә. Смотри, носкиң төшеп кала торган түгелме? Кіріп кеткәч, әкіріңіне салып, қолыңа тұтып тұрасың, потому что юғалған бар носкилар, ладно? Если найдешь там чьи-то, там вытащила. Так, 3, 2, айда! Айда, тезірек. Эй, это монтажер. Это не ставь голос. И киттік. Sonda jilmedik çünkü agırt ezgine nipti. Azrak kına kıngırav buldu. Çünkü büyük üste buldu. Хәзер кайсы командаларның 3-нче турга узганын беләчәкбез. Экраннан күзләрне алмыйбыз. Безнең бүгенге уймак тапшыруында 3-ке 2 исәбе белән җиңгән команда ул да инде булса җе бөртекләребез сезне киләсе турда көтеп калабыз. Димәк, безнең әлеге турда кайсы команда җиңгән? Нур командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз һәм сезне инде 3-нче турда көтеп калабыз. Бүген уймак тапшыруында кем җиңде? Татар малайлар. Һәм Бишләр. Әйнәк шулай бүгенге тапшыруыбызның исәбе 2-гә 2. Сезнең кәефләр ничек? Ярый. Ничек ярый? Çünkü biz jingdik. Ничек җиңдегез? 3-1. Әлеге 4-нче турда кайсы команда җиңде? Комета. Афәриннәр. Сезнең исәп бер генә бу. Ә менә көндәш лачыннар командасының инде кесәләрендә 3 балл. Ягъни әлеге бүгенге уймак тапшыруның җиңүчеләре Лашыннар. безнең бүгенге исәп 3-гә 2. Ягъни кайсы команда җиңде? Татар сандугачлары. Хәзер без сезгә кызыклы фактлар турында сөйләшебез килә. Беренчесе, безнең тапшыруда 12 яшьтән алып катнашырга була. Ләкин берничә балага 11 яшь иде. Икенче факт. Безнең икенче тур в Небо парк ял итү үзәгендә узды. Өченче факт турында тыңларга әзер булыгыз. Безнең тапшыруда 6 бала катнаша, ә менә төшерү төркемендә дә 6 кеше катнаша. Һәм дүртенчесе, мин үзем белән бер туктаусыз минут сөйләшә алам. Менә шулай бик тиз генә икенче турга йомгак та ясадык. Сезгә безнең уймак тапшыру ошыймы? Ошый дип өметләнәбез, чөнки без анда барлык көчебезне куеп эшлибез. Димәк, сезнең белән киләсе атнага 3-нче турда күрешкәнчегә кадәр дип сау булашабыз. Сау булыгыз. Шаян ТВ каналыннан аерылмагыз.